Xeyirli irde. Bugün men sizne şuşa mattur jeyge günlerde şunday yok şeşekli jeynin özü şekilli yakta bulup, şuar bulup, matır bulup çıkan kitaplar bilen tanıştırasım kele. Hem en birinci şiratda başlayız iminlik elifbası diye aytабыз. Endi biz аны Korkunçsuzluk elifbası degan kitaptan. Әлеге kitapның шығу тарихы бик кызыклы булды. Мәскәүдә шираттагы китап күргәзмәсе вакытында без Русское слово нәшрияты хезмәткәрләре белән очрашып сөйләштек. Аларның кулында бердән-бер экземплярда бастырылган менә шушы китап иде. Һәм бу китап безне бик кызыксындырды. Без инде аларга әйдәгез бу китапны ике телдә бездә бастырабыз дигән тәкъдим ясадык. Алар бик шатланып риза булдылар. Һәм без аны татарчага тәрҗемә иттек. Шушы китапны ике телдә эшләп чыктык. Менә аның бер ягы, сул ягы дип әйтелгәндә урыс телендә бара, һәм уң ягы татар телендә бара. Әлеге китап нәрсәсе белән кыйммәтле? Бу Коркунычсызлык әлифбасы без аны 1нче класс укучыларына ярдәмлек итеп эшләдек. Ул әдәби китап түгел. Бу китап нәрсәсе белән файдалы һәм нәрсәсе белән кирәкле? Монда бала очраша торган, бала тормышта очраша торган, көн сайын очраша торган куркынычлар. Аннан нинди куркынычлар сагалап тору турында сүз бара. Ул безнең фатирда именлек булсынмы, урамда үз-үзеңне тоту кагыйдәләре булсынмы, зур шәһәрләрдә үз-үзеңне ничек тотарга кирәк икәнлеге турында булсынмы, табигатькә чыккач сине инде куркынычлар сагалап торырга мөмкин, шулар турында. Һәм әлбәттә инде бераз гына урынын дөрес туплану серләре дә алып тора. Хәзер менә эштәлегенә күз салсак, фатирда именлек, урамда һәм юлларда именлек, менә анысын онытканмын икән, зур шәһәрдә именлек, табигатькә чыккач именлек, сыйфатлы азык-төлек һәм таныш түгел кешеләр белән аралашканда үзеңне ничек тотарга. Әйтик, табигатькә чыккач безне нинди куркынычлар сагалап торырга мөмкин? Ул әлбәттә агулы үсемлекләр булырга мөмкин, чөнки безнең балалар бит инде бу нәрсә микән дип бөтенесен дә авызга алырга әзер торалар. Ул булырга мөмкин агулы һәм ашарга ярый торган җиләкләр, аларны аерып бетермәскә мөмкин без. Ул булырга мөмкин гөмбәләр, гөмбәләрне әле безнең бөтен улы кешеләр дә аерып бетерә алмый. Ул булырга мөмкин куркыныч бөҗәкләр. Һәм әлбәттә инде табигатькә чыккачтан таныш булмаган җирләрдә су коены шулай ук тыела. Тагын нинди куркынычлар? Кояш сугу булырга мөмкин бит, әйме? Ул аны булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Һәм яшенле яңгыр астында үзеңне ничек итеп тотарга. Башка темаларда да шулай ваклап язылган. Бала аны укый, иң мөһим әйберләргә игътибар итә. Менә монда шулай дип бирелә алар иминлек серләре дип бирелә. Һәм кагыйдә итеп үзенә беркетеп куя, мин үземне ничек тотам? Мин менә булай итәм. Менә шушындай бик файдалы китап. Һәм әлбәттә инде төп материал Русское слово авторларыннан. Без бу китапны Казаннан шушындагы фотолар белән байыттык. Әйтик, метро фотографиялары, урамда төшерелгән фотолар. Әлеге китапны укыган чагында, караган чагында үзебезнең яктагы күренешләрдә очрарга эләгергә мөмкин. Таһир Шәмсуаров белән Флора Мәрдәнованың Җырчы Чикерткәләр һәм Гармунчы бакалар дигән китабы. Җырчы Чикерткәләрнең формасы менә рәсемдә ясалган рояль формасына ошатып киселгән. Бу гади генә шахматлы китап түгел инде безнең. Һәм бик кызыклы, бик күңелле җәйге шигырьләр урын алган аның эчендә. Бу китап 3-4 яшьлек балалар өчен дә, 5-6 яшьлек балалар өчен дә кызык булырга тиеш. Ни өчен дигәндә, 3-4 яшьлек балалар моның рәсемнәрен карый ала. Әйтик, мәсәлән, менә монда малайлар җәя ясыйлар. Монда һәрбер детальне карап утырырга була, инде җәяләр ничек итеп ясалган, аларның кынылары нинди булган. 5-6 яшьлек балалар, 6 яшьлек балалар дип әйтгәндә, алар бит әзерлек төркемнәрендә, балалар бакчаларында укырга өйрәнә башлыйлар. Менә шундый зур шрифтлар белән үзләре мөстәкыйль рәвештә укый алалар. Моннан бер генә шигырьне укып күрсәтәсем килә. Язлы өй дип атала ул. Ишекне дә шакымыйча тәрәзә ачкан көйгә,
Кояш нурларына кунып, яз килеп керде өйгә. Ул беренче безгә килде. Менә шуны белегез. Язны күрәсегез килсә, безнең өйгә килегез. Шундый гади генә шигырьләр. Флора Мәрдәнованың «Гармунчы бакалар» китабы. Әлеге китапның менә күрәсез инде аның тышына тишек ясалган, тишек тишелгән. Ул тишектән безгә карап тора микрофон тоткан бака. Ул бака янында тагын нәрсәләр бар икәнен карыйсы килә. Әлбәттә, инде без инде тишектән булай итеп башны тыгып карамыйбыз инде анда, без аны ачып карыйбыз. Менә аның иптәшләре дә бар икән әле. Кайсы берсе бии, берсе карап тора. Менә шундыйрак китап. Һәм эштә Флора Мәрдәнованың әкиятләре. Әкиятләре шулай ук матур рәсемнәр белән бизәлгән. Менә ул «Гармунчы бакалар». Менә китапның исемен ача торган рәсем монда эштә. Бу китап Флора Мәрдәнованың 8нче китабы. Аның инде моңа кадәр дә әкият китаплары чыкканы бар. Ул әкиятләр дә яза, балалар өчен шигырьләр дә яза. Көмеш кыңгырау газетасы белән дә соңгы вакытта хезмәттәшлек итә. Аңа кадәр инде Сабантуйда да басыла иде, ул Ялкында да, Сөембикәдә дә, Иделдә дә, гомумән матбугат чараларында актив чыгыш ясый. Бик актив иҗат итә торган апабыз ул безнең. Монда аның 9 әкияте урын алган. Кар кызы белән кыр казы турындагы хикәят. Монсы койрык, кикриксез әтәш. Монысы Боз һәм пар һәм су бәхәсе. Монысы Кыш бабайдан СМС. Кыш бабай авырып киткән безнең. Монысы Энә белән җеп дуслыгы. Сары самавыр зары. Безнең мондай төрле формадагы китапларыбыз тагын чыгачак әле. Әле безнең Лилия Нуриеваның Дәвәнидә кунакта, Әлфия Габдрәшитованың Тылсымлы дөньяда һәм татар халык әкияте Таң батыр чыгачак. QR-код белән баетылып мультфильмга һәм әкиятләргә юллый торган китаплар булачак.